Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Бүген Татарстанда матәм көне. Түбән Кама пилотсыз очкычлар һөҗүменә дучар булды. Республика һәм шәһәр җитәкчелеге һәлак булучыларның туганнарының кайгысын уртаклаша. Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә фаҗига нәтиҗәсендә һәлак булучыларның гаиләләренә һәм зыян күрүчеләргә матди ярдәм күрсәтеләчәк. Бүген Татарстанда матәм көне. Тиешле карарга республика рәисе Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Иртәнге якта Түбән Каманы гражданлык һәм сәнәгать объектлары пилотсыз очкычлар һөҗүменә дучар булды. Нәтиҗәдә 13 кеше, шул исәптән бер бала һәлак булды. Тагын 75-е зыян күрде. Аларның 21-е медицина ярдәме сорап хастаханәгә мөрәҗәгать иткән. Россия тикшерү комитеты террорчылык акты турында җинаять эше кузгатты. Тулырак алдагы материалда. Мәктәп бульвары урамындагы йортларның берсе пилотсыз очкыч нәкъ аның ишек алдына төшә. Фатирларда тәрәзә пыялалары һәм балкон ишекләре ватыла. Машиналарга да шактый зыян килә. Урынга барлык ашыгыч хезмәтләр оператив рәвештә килеп җитә. Территория әйләндереп алына. Все выбило. Залда, кухняда, йокы бүлмәсендә дә тәрәзә рамнары урам ягына килеп төште. Мин дивар янында йоклый идем. Мине шул саклаган күрәсең, ди Ольга Чукалина. Фатирлары зыян күргән шәһәрдәшләр өчен 3-нче лицейда вакытлыча урнаштыру пункты оештырыла. Монда халык кайнар ризык, су белән тәэмин ителә. Ял итү өчен дә шартлар тудырыла. Все педагоги выведены. Барлык укытучылар да ярдәм итәргә чыкты. Без монда һәр кешене кабул итәбез. Ашханәдә кайнар ризык бар, спорт залында йокларга урыннар әзерләдек. Шәһәрдәшләргә бу авыр вакытны җиңелрәк уздырырга ярдәм итәргә тырышабыз, ди 3-нче лицей директоры. Пилотсыз очкыч шәһәрнең гражданлык объектларына гына түгел, сәнәгать зоналарына да һөҗүм итә. 75 кеше зыян күрә. Шуларның 21-се хастаханәгә мөрәҗәгать иткән. Бүген Татарстанның сәламәтлек саклау министры Альмир Абашев пациентларның хәлен белеште. Есть 2 человека, которых... Ике пациент хәзер операциядә, берсенең умыртка баганасы җәрәхәтләнгән, икенчесенең күкрәк читлеге зарарланган, хәлләре тотрыклы. Ярчалыдан һәм Казаннан өстәмә бригадалар җәлеп ителде, дип белдерде Альмир Абашев. Һөҗүм нәтиҗәсендә 13 кеше, шул исәптән бер бала һәлак булды. Исемлектә Үзбәкстан һәм Таҗикстан гражданнары да бар. Бүген Татарстанда матәм көне. Барлык бәйрәм һәм күңел ачу чаралары гамәлдән чыгарылды. 15 августка билгеләнгән шәһәрнең юбилейн бәйрәм итү дә кичектерелде. Хәзер безнең төп бурычыбыз һәлак булучыларның һәм зыян күрүчеләрнең гаиләләре янында булу, барлык кирәкле ярдәмне күрсәтү һәм һөҗүм нәтиҗәләрен бетерү, дип белдерде Радмир Биляев. Альбина Валиева, Светлана Шумкова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Пилотсыз очкычлар һөҗүме вакытында кайбер йортларда тәрәзәләр ватылган, рамнарда ярыклар барлыкка килгән. Түбән Камаларга милеккә зыян килгән очракта кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеген аңлаттылар. Моның өчен 35 10 72 35 10 00 телефон номерларына шалтыратырга кирәк. Подъездлардагы видеодомофоннар һәм күзәтү камералары язмаларын карау зарурлыгы туган очракта ситуация үзәгенә 41 56 36 номеры буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Белгечләр ярдәм күрсәтергә, шулай ук алга таба нинди адымнар ясарга кирәклеген аңлатырга әзер. Түбән Кама үзәк район хастаханәсе пилотсыз очкычлар һөҗүме нәтиҗәсендә зыян күрүчеләр турында мәгълүмат алу өчен кайнар линия эшен башлап җибәрде. Кирәкле мәгълүматны 32 22 01 телефоны аша белергә мөмкин.
Түбән Камага БПЛА һөҗүменнән соң Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов республика халкына мөрәҗәгать итте. Бүген иртән безнең республика чираттагы вәхшиләрчә һөҗүмгә дучар булды. Дошман пилотсыз очкычлары торак йорт объектларына һөҗүм ясады һәм без кызганычка кешеләрне югалттык. Һәлак булучыларның гаиләләренең кайгысын уртаклашам дип язды Миңнеханов социаль челтәрләрдә. Ул шулай ук зыян күрүчеләргә тизрәк дәвалануларын теләде һәм һәркемгә ярдәм күрсәтеләчәген билгеләп үтте. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Радмир Беляев та һөҗүм нәтиҗәсендә һәлак булучыларның туганнары һәм якыннарының кайгысын уртаклашты. Бу барыбыз өчен дә зур кайгы. Түбән Кама районында яшәүчеләр исеменнән һәлак булучыларның гаиләләренә чын күңелдән кайгы уртаклашу сүзләрен җиткерәм, диде Радмир Беляев. Аның сүзләренә караганда, зыян күрүчеләргә хәзерге вакытта кирәкле медицина ярдәме күрсәтелә. Барлык хезмәтләр дә гадәти режимда эшләвен дәвам итә, вазгыять даими контрольдә тотыла. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә фаҗига нәтиҗәсендә һәлак булучыларның гаиләләренә һәм зыян күрүчеләргә матди ярдәм күрсәтеләчәк. Һәлак булучыларның гаиләләренә 2 миллион сум күләмендә акча түләнәчәк. Зыян күрүчеләргә җәрәхәтләрнең авырлыгына карап 300 мең сумнан 600 мең сумга кадәр компенсация биреләчәк. Шулай гамәлдәге нормалар нигезендә өлешчә яки тулысынча зыян күргән милек өчен дә компенсация каралган. Түбән Кама предприятиеләре һәлак булучыларның гаиләләренә матди ярдәм күрсәтәчәк, җирләү чыгымнарын һәм мәрәсимнәрен оештыруны үз өстенә алачак. Зыян күргән хезмәткәрләргә дә финанс ярдәм күрсәтеләчәк. Бу коточкыч фаҗигадә баласын югалткан гаиләгә җирләүне оештыру чыгымнарын да кертеп, муниципалитет тарафыннан 1 миллион сум күләмендә ярдәм күрсәтеләчәк. Түбән Кама районының православие храмнарында һәм мәчетләрендә бүген һөҗүм нәтиҗәсендә һәлак булучылар рухына дуга кылдылар. Һәлак булучыларның туганнары һәм якыннарының кайгысын Чистай һәм Түбән Кама епископы Филарет, Чистай епархиясе руханилары, монахлар һәм мәхәллә кешеләре, шулай ук Түбән Кама районы имам-мөхтәсибе Салих хәзрәт Ибраһимов уртаклашты. Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә ушбу вафат булучыларга үз җәннәтен әзерләсен. Туганнарга сабырлык бирсен. Җәмәгать безгә дә сабырлык кирәк. Һәрберебезгә җәмәгать куркып, качып түгел, ушбу сынауларга ачык йөз белән карап, көчле булырга кирәк җәмәгать. Аллаһ Тәгалә безне сыный. Әмма без дугада без тыныч йөрәкләр белән әлбәттә ушбу сынауларны дөрес итеп үткәрергә тиешбез. Дугада булыйк, җәмәгать, намазда булыйк. Мәчетләребездә һәрберебез вафат булучылар өчен дуга кыла. Һәм инде һәрберебез дугада булыйк, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә безгә тиз арада иминлек бирсен һәм безгә тыныч тормышка кайтырга насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Түбән Камада һәлак булучылар истәлегенә мемориаль барлыкка килде. Ул шәһәр музее каршында оештырылган. Шәһәр халкы биргә чәчәкләр һәм шәмнәр китерә. Түбән Каманың төрле урамнарында кайгырабыз дигән язулы баннерларда күзәтергә була. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.